2022 елның январ айы күркәм даталарга бик бай. Яңа ел башында ук матур бәйрәм туган көн бәйрәме. 1952 елның 1 гыйнварында Әлки районы Түбән Әлки авылында булачак саллы артистыбыз Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театр артисты, Татарстанның халык артисты Әсхәт Хисматов дөньяга килә. Юбилей тамашасын безнең коллегабыз Фәннур Хәсәнов та күреп кайтты. Bu eser Tatar halk şere. Tatar halkı amaray bula almayın. Үзенең 70 яшьлек юбилеен яраткан артистыбыз озак еллар хезмәт иткән Галиәскәр Камал театры бинасында үз өендә яраткан якын кешеләре белән дустана мөнәсәбәттә аралашып, яшьлек елларын искә төшереп башлап җибәрде. Дөресрәге, аның яшьлеген уйнадылар. Дәүләт академия театры драма артисты Хисматов Әсхәт Әсәдулла улы Татарстан Республикасы алдындагы казанышлар өчен ордены медале белән бүләкләнде. Ул көннәрдән бүгенгәчә бик күп еллар узган. Әсхәт Хисмәт бу вакыт эчендә көчле һәм моңлы тавышы белән йөрәкләргә үтеп кирде. Төрле холыклы образларны гәүдәләндереп, бер үзе бер спектакль куярлык талантлы актер булуына даими инандырып, шаккатырып торды һәм әле дә сокландыра, уйландыра, моң дәрьясына сала, быек күңелләрне уята, яктырта, илһамландыра. Шуңа дәүләтебез дә, Әлки районы җитәкчелеге дә, Әлки районы якташлар җәмгыяте дә юбилее уңаеннан яраткан артистыбызны бик зурлап котлады. Медальләр тактылар, рәхмәт хатлары укыдылар, изге теләкләр, тәбрикләүләр, бүләкләр тапшырдылар. Мин рәхмәт әйтәсем килә әтисе белән исенә. Иң беренче аны кеше ярата торган кеше итеп тудырганнар. Менә әйтәләр урысчалар, значит, теплый человек дип, притягивает к себе диләр, не отталкивает от себя диләр. Менә ул иң беренчесе кеше ярата торган кеше. Һәм нинди генә хезмәттә эшләсә дә, монда инде билгеле иҗади эштә халыкка хезмәт күрсәтергә. Бу бүгенге көндә инде теге яралган гына түгел, значит, инде гомер шуның белән узып бара. Гомер буе халыкка шулай хезмәт күрсәткән. Нинди эштә булса да кешене яратып, кешегә ярдәмчел булып, значит, шушындый җитәкче, зур җитәкче булган булыр иде әйтәсем. Рәхмәт Фатик сау. Без аңа бик рәхмәтле. Безнең якташлар җәмгыяте бик күп хәйрия акциялар уздыра. Балаларга багышлатып, олыларга багышлап, һәм Әсхәт әфәнде бөтен шул хәйрия чараларында бер тапкыр да катнашмыйча калганы юк. Менә ул инде үзе бик туганчы, бик олы күңелле кеше. Һәм без аны бик сөябез дә, бик яратабыз. Һәм бүген Әлки районы якташлар җәмгыятенең активы тарафыннан без аңа Әлки районы якташлар җәмгыятенең иң күренекле атказанган ир-аты дигән премия тапшырачакбыз. Искә төшереп үтү урынлы булыр. Әсхәт Әсәдулла улы Хисмәтов Казан театр училищесын тәмамлап, Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрында эшли башлый. Сәхнә ягымлыгы белән аерылып торган музыкаль геройларны һәм төрле характердагы рольләрдә уйнаучы артист. Безнең Әсхәтебез ул искиткеч кешелекле кеше. Искиткеч ярдәмчел кеше. Аның табигаты шундый менә кешеләргә яхшылык эшләргә генә тора ул. Сәхнәгә килгәндә гаҗәеп, әйбәт, бик талантлы артист ул. Горурланабыз аның белән. Ул безнең авылыбызның аты, районыбызның аты, республикабызны күтәрде, күрсәтте, белгертте. Әсхәт Хисмәтнең тагын бер күркәм шагыйлы, матур итеп җырлау сәләте бар. Ул бала чактан җырчы булырга хыяллана. Илһам Шакиров иҗатына гашыйк булып үсә, аның бөтен репертуарын өйрәнеп җырлап йөри. Механик, төзүче эше белән параллель рәвештә үзешчән сәнгать осталары клубына вокал һәм драма түгәрәгенә йөри. Студентлар белән спектакльләрдә катнаша. Шуннан башлап күмәк сәхнәләрдә катнаша башлаганнан санасаң, ярты гасырга якын ел театрда хезмәт итә. Әти безнең бик таләпчән кеше, кичкенә вакыттан бирле безне
дұрыс иттереп үстерде дип уйлыйм мин. Дұрыс тәрбия бирде һәм дә инде менә бүгенге көндә дә безнең өстебездә зур җаваплык. Аның йөзенә кызыллык китермәү өчен ки инде әти бит инде безнең бик тә мәшһүр кеше буларак аны бөтен кеше белә һәм без дә инде тәртипле, әдәпле булырга тиешбез. Бер-беребезне ташламыйчан, бер-беребезне озатышып, каршы алышып, яратышып, бер-беребезне хөрмәт итеп яшибез. Чын йөрәктән чыкканы. Әсхәтебез Камал театрының йолдызы. Без аның өчен бик шат. Без аның белән горурланабыз. Аның рольләре өчен шатланабыз. Бик зур рәхмәт Әсхәткә. Әсхәт ул безнең Камал театрының йөзек кашы. Бөтен артист турында да чын кеше дип әйтеп булмый. Ул чын кеше. Исәнлек, саулык телим. Һәм яңа рольләр булсын. Бергә тагы шулай кытларга 80-дә, 90-да, 100-дә уздырырга язсын. Нык тыгылган яр тузмый ул, картаймасан яшьлек узмый ул. Барыбер узып китәдер инде. Кайтып булсын иде кире яшьлеккә. 70-87 яшькә кайтып килер идем мин. Бик сагынам яшьлегемне. Күп кеше әйтә, яшьлекне сагынмыйм. Сагынам мин яшьлегемне. Менә тәрәс төбендә утыртып калдыралар мине. Шуны сагынам. Аннан самавырдан чәй ясап бирәй. Әниемнең әнисе Әбзәни диек без анарга ураза вакытында сәхәргә торайык бергә. Анда аның җимеше каян табылгандыр инде, хөрмә җимешен урталай бөлеп ашый торган ик. Менә бит ул бала чак хатирәләре күңелдә. Шуңа күрә бер ишәптә булмый. 70 инде алга таба исән сау шулай яшәргә насыйп итсен. Яраткан артистыбызны котларга дип сәхнәдәшләре, якын дуслары, туганнары һәм бик күп санлы тамашачылары җыелган иде. Матур хисләр, матур җырлар, көчле алкышлар кичә буе яңгырап торды. Фәннур Хәсәнов, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.